Менә бу сәүдә үзәге монда 3 катлымы? Монда кеше яши. Килдем. Кирәк нәрсәне эзләдем, таптым вроде бы. Инде чак-чаклар эзләдем бүләккә. Мондый гына түгел ул. Булсын матур имеш. Анда Кыл Шариф төшергән. Казанда барасың шул вокзалда хатта ни. Алар вокзалда кеше күп йөри. Алар бәясен кыйммәт ясарга тиешләр дип көтәсең. Алар кыйммәт тә түгел. Төрле нинди генә юк чак-чаклары. Менә булды Агырҗи районында конференция, анда да бүләк итеп бирделәр. Чак-чаклар Мариэлда җитештергәннәр. Бер хатта бер районның бер авылында урамын язганнар. Әйе, бар монда шәһәрнең бер читендә базар, Мелкоптовый дип атыйлар. Анда да бер авылдан китереп чак-чак ясаган булалар. Монда, мәсәлән, Чаллы шәһәрне алыгыз. Гел шул теге Чаллы икмәге дигән шунда җитештергән. Ул әйтте мен кичә бер видеода. Вакытында мин аны бер зурын алган идем, теге нәрсә дип атыйлар, алар формасы шундый пирамидка түгел инде. Менә ул вакытта искә төште, хәзер искә төшми. Шундый формада. Аны мин самолетта зурын апардым Мәскәүгә. Татарстанда үштем, шунда урын таптылар инде. Зур чак-чак булса да ничә кило булды. Вакытында мин Таҗикстанга да апарган идем бүләккә шундый зур чак-чак. Менә моны Мәскәүдә нигә Кишиневка ишканда урын юк дип зарланган стюардессалары ничек тә булса урын таптылар инде. Ул халык бик ошатты, тәмле диделәр. Әмма мин уйлап торам, сез инде Казан чак-чагын ашап карамадыгыз, шуңа күрә мактаган буласыз дип уйлап куйдым. Чөнки ул бездә Чаллыда минемчә чак-чак андый тәмле дә чыкмый. Менә кибеткә барасың, алар әгәр дә ул шундый Казанны белән бер сыйфатта торса, я анардан да тәмлерәк булса, минемчә ул алар янына Казанда җитештергән чак-чакларында куйырлар иде. Чөнки акча бит барыбер керә аларга. Бәясен кыйммәтрәк ясап, үзенекен арзанрак. Шулша кеше әйтер, күрдегезме, безнең мондагы чак-чак үзебез җитештергән арзан да, тәмле дә Казанга караганда юк. Шуңа күрә алар конкуренциядан куркып, инде алар хәзер хуҗасы алшынды. Элекке хуҗасын мин белгән идем, газетта язып тордым. Бергә депутат булдык, шунасын малайы хуҗа булды, шунасын инде Башкортстаннан килгән кешеләр хуҗа булдылар. Шулар җитештерә. Шул инде карыйм да исем китми. Аны теге шул әйтәм бит, Кыл Шариф мәчет төшергән, аны 500-га. Бездә авылда, мәсәлән, Оренбург өлкәсендә мин Төстүбә, ягъни Соль-Илецкий район, шунда мин аны чак-чакны алдым да. Анда ничектер авылда шундый формада 500 сумма нихәтле акча алдылар. Тәмен әйтеп булмый инде. Менә бу Казанда җитештерәләр, инде тырышалар яхшы итәргә. Әйе, аларныкы. Әле бер кайчанда зарланырга сәбәп булмады. Шул никтер юк менә. Менә мин хәзер китеп барам инде. Күрдегезме, ире шундый зур инде сәүдә үзәге. Sunrise City дигән хатта. Шунда килдем махсус алырга шул чак-чакны. Шул юк. Анда ди бездә ди, не бар ди анда ди. Шул теге менә шушында чыктык. Кибеткә бар, мәсәлән, шунда ди бар ди шул теге әле сатып алганнар бит шул кибетләрне беренчәүне. Башкортстаннан килеп шуларның чак-чак. Мен әйтәм, юк, алар Казанныкын сатмыйлар. Күрмәдем мин. Алайса менә бу шәһәрнең бу читенә бар ди, анда ди тагы ди универсамнар бар ди, элекке шунда. Әйе, исемдә анда кайсы вакытта шул чыгып тора инде. Менә күрдегезме нәрсә? Элек газетта мин шул теге ничектер резонанс буладыр, ул вакытта булса, ничек мин аны катырып языр идем. Ник менә безне милли ризыкларыбызны шулай нитеп яталар, кысып яталар. Нигә матур? Ул бит пропаганда нәрсә дип атыйлар инде. Ничек инде атарга инде хәзер аны. Мәсәлән, ул
төрле ризыклар аркылы. Мен аны бер генә тик нәрсә мактый алам, аларның теге кибеттә татар чәе дигән төрле юка яфрагы белән, тагы нинди яфраклар белән, матрушка яфраклары белән чыгарганнар татар чәе дип, аны афәрин диргә була, матур ясаганнар, аны күчтәнешкә парга була. Мен башта уйлаган идем, менә 3-4 төрлен алдым да, анда үзе татар чәе генә дип язган, бер нәрсә кушмаган. Шунысы миңа алмадым, соңа миңа әйтәләр, дөрес эшләгәнсең, алмагансың. Чөнки ул ди ишеп булмый тәме юк ди, сыйфаты түбән, әтегеләр ди, үләннәр кушкан ди, алар ичмәсәм ди. Менә мен әйтәм, электә әйтәдер мен. Чәйгә әллә нәрсә кушалар, мәсәлән, бүтән вакытта инде. Ничектер ул менә бу яри татар чәе дип ул килешә. Бүтән вакытта шул төрле исем кушалар да, әллә нәрсә кушалар шунда. Үзенең төп чәе, мәсәлән, Hindistan чәе, сыйфаты түбән. Шуны түбән сыйфатын яшереп, әллә инде үләннәр салып, ярар әле дип әйтәләр. Менә шуңа күрә мин аны ышанмыйм да кайсы вакытта. Бер мизгел булды, яңа гына чыккан инде. Менә бер теге шифаханада утырганда, газетка материал язганда берсе мине баш табибме әллә